Дуслар, исән саулармысыз? Әгәр дә сез хәтерләсәгез, безнең Рабит Абибатулла бер чыгышында сөйләгән иде шомырт бөккәне турында. Сездән шулай ук күп кенә комментарийлар булды. Ул ничек була микән, пешереп күрсәтмәсез микән дип. Әлбәттә, ул күбрәк шомырт Урал татарларында бит инде аларда күп кулланыла. Безнең Казан татарларында ул бик популярлашып китмәгән. Кемдер пешерә, кемдер бердә ашап караганы юк. Менә безгә дә кызык булды бүген. Бергәләп без сезнең белән шомырт бөккәне пешерербез. Аның өчен иң беренче менә без шомыртны җыйдык. Аны бик әйбәтләп киптердек. Менә элек-электән бит инде без аны шушылай чүпрәк янчыкка салдык. Аны да күрсәтү өчен әле сезгә күрсәтеп китәбез. Саклаганнар бит инде шушылай янчыкларда, чүпрәк янчыкларда. Кипкән шомыртыбызны без хәзер менә ит тарткычтан чыгармакчы булабыз. Ит тарткычның без нәкъ менә кул нәкын алдык, чөнки шомыртның сөякләре аның бик каты. Хәзерге бит инде электр мясорубкалары, ит тарткычлары алар бик нәфис. Шуңа күрә менә беренче катын без аның чыгарабыз кул мясорубкасыннан, кул ит тарткычыннан. Ул шактый авыр эш. Менә күреп торасыз. Шулай әкренләп кенә без аны бер кат чыгарып карыйбыз мясорубкадан. Дуслар, менә күргәнегезчә без хәзер шомыртны ит тарткычтан чыгардык. Без аны 2-3 мәртәбә чыгардык шушылай. Ул шушындый хәлгә килде. Хәзер без эшлегебезне әзерләйбез бит инде. Эшлеккә без моңар чама белән шулай песок салып җибәрәбез. Менә шушылай. Песок. Аннан соң без атланмай, язган атланмайыбызны салып җибәрәбез. Эшлеккә ул үзенә күрә тәмле тәм бирә. Һәм болгатабыз. Һәм әлбәттә менә булар кушылып китсен өчен әз генә кайнар су салып җибәрәбез без аңар. Әз генә. Шулай гына. Һәм болгатабыз. Инде исләре чыкты. Монда инде исләр, хәтта миндаль чикләвенең исләре чыкты. Эшлектән шушылай салып чыгабыз бөккәннәргә. Һәм аны матур иттереп бөгәбез. Менә безнең бөккәннәребезне шулай ясап бетердек. Без аны бу юлы әче камырга ясарга уйладык, чөнки шомырт бөккәненең иң мөһиме аның ишлеге камыраның төше дә булырга мөмкин, әче дә булырга мөмкин. Бу чиракта безнең әче камырга ясадык, чүпрәле камырга. Бу бөккәннәребезне бераз кабарганнан соң инде 180 градуслы мичкә 25-30 минутка тыгып алабыз. Дуслар, менә безнең шомырт бөккәнебез әзер булды. Без аны хәзер карыйбыз, сындырып. Шикәндә кайнар. Менә ул безнең шушылай булды. Шушынды бөккән, матур, тәмле бөккән килеп чыкты безнең. Кап карыйбыз. Бик тәмле.